Бушлай тауыш беру системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Исәнмесез, хәерле иртә, кадерле җыр, моң яратучы дуслар. Эфирда кайнар хит һәм мин Ләйсән Гарифуллина. Октябрь айның тагын бер атнасын төгәлләдек. Без әлегә бу атнаның җиңүчесен белмибез. Ләкин әлеге сәгать тәмамлануга без моны ачыкларбыз. Шуның белән бергә без сезнең белән бүген иң баллы, иң татлы, иң тәмле көн турында да сөйләшербез. Телләрегезне йота күрмәгез. 14 октябрь шәк көне билгеләп үтелде. Бөтен республикабызда әлеге ризык үзенең урынын алып тора. Татарстанның кунакчылык символына әйләнгән шәк-шәкне бөтен дөньяда кем генә белми дә икән, кем генә ашап карамаган икән. Безнең җырчыларыбызның кайсысы әлеге ризыкны әзерли белә. Һәм гомумән татлыга, баллыга аларның мөнәсәбәтләре нинди? Бер сәгать дәвамында без нәкъ менә шул турыда сөйләшербез. Мәсәлән, Илсия Бәдретдинова баллы ризыкларны бөтенләй дә яратмый икән. Ул хәтта чәй һәм кофены да шикәрсез эчә икән. Мин торт һәм баллы әйберләргә битарафмын ди ул. Ә менә ит һәм итле әйберләр, менә монсы инде Илсиянеке. Манты, өчпочмак, бәлеш, биш бармак. Буларның барысын да Илсия рәхәтләнеп ашый ала. Ләкин шулай да инде Илсиянең бала чагында бавырсак җитәрлек булган. Минем әби авылда иң яхшы бавырсак пешерүчесе иде ди ул. Кайнар хит тапшыруын нәрсә җитми сиңа күңел исемле җыр белән башлап җибәрәбез. Инде Илсиянең SMS номерын җибәрәсегез килсә, 500 кодын җибәрә аласыз. Ә инде аның махсус номеры санаулы мизгелләрдән сезнең экраннарда пәйда булыр. Нәрсә җитми сиңа күңел, нәрсә кирәк? Дөньям тыныч, аяз күгем, тормышым мул. Нигә сыкрый икән йөрәк, ник күздә яшь? Булганына шөкер итсен, рәхмәтле бул. Нәрсә җитми сиңа күңел, нәрсә җитми? Бер Ходаем күңел тынычлыгы сорый. Бәхетемнән шашып көләр чакта, бер сәбәпсез үкси елыйм. Бер сәбәпсез үкси елыйм. Нәрсә кирәк сиңа күңел, нәрсә җитми? Бәхет белән тулы бата һәрбер таңым. Тоеп яшим Ходаемның рәхмәтләрен. Тик нигә соң сыкрый йөрәк, әрни җаным? Нәрсә җитми сиңа күңел, нәрсә җитми? Бер Ходаем күңел тынычлыгы сорый. Бәхетемнән шашып көләр чакта, бер сәбәпсез үкси
Нәрсә җитмей безгә дуслар. Нәрсә җитмей. Күңелләрнең тынычлыгын кая җуйдык. Әллә инде рәхәтеннән бу дөньяның чынлап да яшәп туйдык. Яшәп туйдык, яшәп туйдык. Нәрсә җитмей сиңа күңел, нәрсә җитмей. Бер Ходаем күңел тынычлыгы сорый. Бәхетемнән шашып көләр чакта бер сәбәпсез үкси елыйм. Бер сәбәпсез үкси елыйм. Беренче минутларда ук Әлсия Бәдретдиновага 50-гә якын тавыш килеп иреште. Тапшыру барышында, әгәр дә сезгә әлеге җыр ошаса, сез әле бушлай тавышлар юллап җибәрә аласыз. Без алга таба дәвам итәбез. Лилия Гыймәтдинова аеруча балдан ясалган торт ярата икән, ләкин чәк-чәктән дә ул баш тартмый. Бу ике ризыкның составында бал бар. Димәк, Лилия бал ярата дигән сүз. Инде чәк-чәккә килгәндә Лилияның аны пешереп караганы юк. Ләкин кызыксыну уянды, ялларда тәвәккәлләп карармын дип ыелмайды ул. Инде сез аңа җиңел рецептларыгызны җибәрә торыгыз. Без Лилия Гыймәтдинованың Төнге утлар исемле җырына күчәбез. Әлеге җыр беренче атналарда лидерлар рәтендә иде, бүген исә кайсы урынга менеп басалар, карыйк. Дигән бу уйлар җанны урап алган. Хут ялкын хисләрдән урамнары тар. Төнге урам, мин кайтып барам. Әй сиңа әйтәсез сүзләрем бар. Күктә йолдызлар нур сибеп балкый туган ай. Минем кебек син дә мине яратасың шулай. Төнге урамны яктыртып шәһәрнең утлары балкый. Күңел бик тик сине уйлый. Ай, сөюгә мәхәббәткә дөнья тулып торсын. Күңел балкып торсын. Бер шатлык ике булсын. Бәхет уртак булсын. Төнге утлар якты янар таңга чаклы. Таңга чаклы. Таңга чаклы. Утлар янар таңга чаклы. Таңга чаклы. Мин белән бик тиздән сине җаным күрәм. Аннан төнге шәһәрдә йөрербез. Икәү генә, тик икәү генә. Төннең тылсымына күмелербез. Күктә йолдызлар нур сибеп балкый туган ай. Минем кебек син дә мине яратасың шулай. Төнге урамны яктыртып шәһәрнең утлары балкый. Күңел бик тик сине уйлый. Ай, сөюгә мәхәббәткә дөнья тулып торсын. Күңел балкып торсын. Бер шатлык ике булсын. Бәхет уртак булсын. Төнге утлар якты янар таңга чаклы. Таңга чаклы. Таңга чаклы. Утлар янар таңга чаклы. Таңга чаклы. Сөю
Хәтерле дуслар, без тапшырыбызны алга таба дәвам итәбез. Әшәкчә кайдан килеп чыккансың? Болгар ханы үзенең балаларының туйларына моңарчы бер кеше дә татып карамаган ризык бүләк итмәкче була. Хәтта таләпләр дә куя, җиңел әзерләнергә тиеш, тәмле булырга тиеш һәм алга таба Болгар ханлыгының символына әйләнергә тиеш. Бары тик көтүче хатыны пешергән ризык кына ашый аңа. Ул йомырка, оннан һәм болдан гына эшләнгән була. Нәкъ менә шул ризык безнең көннәргә кадәр килеп җиткәндә инде. Әлеге риваятны без Мурат Гайсин белән барладык. Нәкъ менә ун кайдан килеп чыккан икән дип эзләнә башлады да һәм җавабын тапты. Афәрин, молодец диясе генә кала. Ә хәзер Мурат Гайсинның җырына күчик. Şeyler kiler Sinin jarang Jeydegene Sayra turga Sayra sin izdere Tına kurme Sayrana Sayra turga Jey ütkenşe sayra Halden tayma zinhar tanımağına Mine jarlarıma Sina kuşalık Ömerimin jeylerinde Sayra durgay Sayra sin izleri Tına kurme sayrana Sayra turgay Şey ütken şey sayra Halden tayma zinhar tanımana Bitemin tuğtalasın Sinin jarang jeyler ötkeş Sayra turgay Sayra sin izleri Tına kurme sayrana Sayra turgay Jey ütkenşi sayra Halden tayma zinhar tanımana Bir gün tanı qalarmı ömrümün sana jitkeş sayra turgay sayra sin izlere tına kurme sayrana sayra turgay jey ütken şey sayra Halden tayma zinhar tanımana Tuktap kalma zinhar tanımana
Тапшырубызны алга таба дәвам итәбез, дуслар. Хисегезгә төшерәм, без турдан-туры эфирда эшлибез. Һәм инде алга таба да сез тавышларыгызны турдан-туры эфирда бушлай җибәрә аласыз. Без алга таба дәвам итәбез. Зөлфирә һәм Алмаз Мирзаяновлардан инде тәмле, татлы ризыкларны бигрәк тә Алмаз ярата икән. Зөлфирә мондый ризыкка битараф. Гомумән җырлы гаилә безнең татарда милли ризыкларның күп булуына сокланып, горурланып яшиләр икән. Кайда гына барсак та безне өч почмаклар, бәлешләр белән каршы алалар ди ул. Әмма Зөлфирә нәкъ менә өч почмак белән сөтле чәй ярата икән. Алмазның яраткан ризыгы ул бал. Әле Мөслим егете шуны да әйтеп үттем, аларның якларында махсус ризык та бар икән. Мөслим күчтәнәче ди ул. Әгәр дә безнең якларда булсагыз, безнең күчтәнәчне татып карамый калмагыз дип киңәшләрендә бирде. Инде чәкчәккә килгәндә Зөлфирәнең чәкчәк пешергәне юк икән. Ул аны пешерә дә белми. Менә Алмазның әнисе Сәрия ханым чәкчәк пешерү остасы икән. Менә бит. Инде аларның җырына күчәбез, дуслар, һәм сездән күп итеп тавышлар көтәбез. Тынычлык, ике якында тигез күреп, İki yakını da tigiz kurigіз. Sorularına iki yakında tigiz etip, hürmet bilen İki yakında tigiz etip, ике якында тигез күреп, сабыр булып, шулай яшәргә язсын. Матурым гел теләкләрдә ике якында тигез күрегез дип әйтәләр. Без һаман теләчедә ятабыз. Ни? Әйдә киттек соң Мөслимгә? Әйдә. Әйдә. Бер кайда кермибез. Туп-туры авылга кайтабыз, яме? Яра. Әллә ни матур мәйдә туктап карыйк әле. Җәйділән көз бакча төрләрендә саубулашу вальсы әйләнә. tılsımına Түз алмый йөрәк, Җир әйләнә. хисләр бәйләнә. Син минеке, Мин синеке, баш әйләнсә дә әйләнсен. Җәйләр көзләр бар. Ничек матур. Бу безнең Мөслим. Әле мин сиңа тагын бер сюрприз ясыйм. Күзләрең юк? баш әйләнсә дә әйләнсен. Җәйләр көзләр бар саубулаша. Тик сөю бездән китмәсен. Күз ялкыны кышкан якты төндә, карашыңнан синең назланам. Җәйләрендә яннар чәчәгең мин, алтын көздә татлы балалман. Матурым. Әйдә әниләргә мәтрүшкә җыябыз. Баш әйләнсә дә әйләнсен. Җәйләр көзләр бар саубулаша. Тик сөю бездән китмәсен. Син минеке, Мин синеке, баш әйләнсә дә әйләнсен. Җәйләр көзләр бар саубулаша. тик сөю бездән китмәсен. Җәй белән көз бакча түрләрендә уздырамы алма туйларын. Гомер бакчасында әйләнәбез, кулларыңда минем кулларым. Син минеке, мин синеке, Баш әйләнсә дә әйләнсен. җәйләр көзләр бар саубулаша. Тик сөю бездән китмәсен. Син минеке, Мин синеке, баш әйләнсә дә әйләнсен. Җәйләр көзләр бар саубулаша. тик сөю бездән китмәсен. Җәйләр көзләр бар саубулаша. Тик сөю бездән китмәсен. Телевизорлар
Кулакларын әле генә кабызган тамашачыларыбыз өчен тавыш бирү тәртибен сөйләп үтим әле. Һәрбер җырның үзенең телефон номеры бар. Җыр барышында һәм тапшыру барышында әлеге номерларны сез үй телефоннарыннан шалтыратып тавыш бирә аласыз. Бүген 1 сәгать дәвамында тавыш бирү бушлай. Димәк инде сез нәкъ менә шушы номерларга үзегезнең тавышларыгызны җибәрә аласыз. Менә безнең әлегә таблица шушындыйрак һәм беренче урында ялгышмасам әлегә Илмира Нәгыймова бара. Алга таба без әле аның җыры белән дә танышырбыз. Ә инде сез аның җырын 2 атна, 3 атна дәвамында инде ишетә алдыгыз. Шуңа күрә безнең тамашачыларыбыз инде аңа тавышларын юллый да башлады. Димәк, бик ошый дигән сүз. Алга таба дәвам итик әле. Инде чәк-чәкнең кайчан, ничек барлыкка килүен без сезгә сөйләдек. Ә ничек аның формасы шундый, анысын исә Раян Садриев белә. Чәк-чәкнең камыр кисәкчекләре туганнар, гаилә агзалары кебек бал белән менә шулай яхшылап беркетелә. Димәк, чәк-чәк иң беренче нәүбәттә ул бердәмлек һәм туганлык символы. Менә шулай, дуслар. Ә инде Раян Садриев үзе чәк-чәкне бик ярата, хәтта аны төнлә кымбагыш турында да ашарга мөмкин ди ул. Тукта, вакыт Раян Садриевтан тыңлыйбыз. Yıllar alga bara, yıllar tınnan yollar kala. Şapkan bulabız gümürge, şapkan bulabız gümürge, vakit артыннан jiterge. Tukta vakit tukta, bir gene minutka, bir gene sekundka. Tukta, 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 tukta indi tukta, yakabızdan tutma. Birişemiz hiç de anlatma, anlatma. Ey kuvabız dünyanı, kuvabız biz turmuşunu. Atlıyız yürürəbiz biz, atlıyız yürürəbiz biz, tutam deyip biləbiz. Tukta vakit tukta, bir gene minutka, bir gene sekundka. Tukta, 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 tukta indi tukta, yakabızdan tutma. Bir işimiz hiç de anlatma, anlatma. Bugün hem irtege бар уйларыны шын итәргә. Иңне иңгә куеп бергә, иңне иңгә куеп бергә, гомер юлларын үтәргә. Тукта вакыт тукта, бер генә минутка, бер генә секундка. Тукта, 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 тукта инде тукта, якабыздан тутма. Birişimiz hiç de anlatma, anlatma. Tukta vakit tukta, bir gene minutka, bir gene sekundka. Tukta, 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 tukta indi tukta, yakabızdan tutma. Birişimiz hiç de anlatma, anlatma. Илмира
Нагыймованың 3 ай дәвамында бер тамчы да инде баллы ризык авызына кап караганы булмаган икән. Юк, дуслар, бу фигура саклауга да бәйле түгел, диетага да бәйле түгел, бары тик Илмира баллы ризыкның организмга нинди начар йогынты булуы турында белгән. Шуңа күрә әлегә мондый иш ризыклардан баш тарткан. Ләкин гаиләсен ул баллы ризыклар белән сөендерергә онытмый. Ә инде шәкшәккә килгәндә иң тәмлесе минем әнием пешергән шәкшәк ди ул. Яндырма йөрәгемне исемле җыр Илмира Нагыймовадан. Гүлназ, сәлам. Туган көнең белән сине. Сәлам, рәхмәт, кызлар. Сез бүген киләсезме бит? Әлбәттә киләбез. Адресыңны җибәр. Күзләрең тулы сер синең, йылмаясың син белеп, яндырасың йөрәгемне карашың үтәтелеп. Күзләрең тулы сер синең, йылмаясың син белеп, яндырасың йөрәгемне карашың үтәтелеп. Яндырма йөрәккә йөне үзмәле үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәгемне, үзмәле үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Мин синсез түзгәнемне. Сагындырма да сине юкка, син бит минеке түгел, берсә дә түгел икәнен барыбер ярсый күңел. Сагындырма да сине юкка, син бит минеке түгел, берсә дә түгел икәнен барыбер ярсый күңел. Яндырма йөрәккә йөне үзмәле үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәгемне, үзмәле үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Мин синсез түзгәнемне, мин синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәгемне. Оныттым инде дигәндә, киләсең дә чыгасың. Әйтегез ишегем нәрәдәлә кавыштыру чарасын. Оныттым инде дигәндә, киләсең дә чыгасың. Әйтегез ишегем нәрәдәлә кавыштыру чарасын. Яндырма йөрәккә йөне үзмәле үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәгемне, үзмәле үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Яндырма, көйдермә, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Мин синсез түзгәнемне, мин синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәгемне. Илмира Нагыймова бүген беренче булырга ашкына, ахрысы бу минутларга 1000 артык тавыш килеп иреште аның исеменә. Карап карыйк. Әлегә алга таба дәвам итәбез. Анастасия Макарова татлы һәм баллы ризыклардан ераграк торырга тырыша. Андагы калорияләрне саный да һәм яшелчәләргә күчәм ди ул. Ә инде бик тә ашыйсы килсә, өч пешмаклар пешергә яратам ди ул. Алар минем бик тәмле килеп чыга, ләкин бик үк матур булмый ди. Менә шундый Анастасия Макарова туган көн җыры белән.
Җирдә кабынган яңа учак. Күктә кабынган як-якта йолдыз. Туган дөньяга бәхетле бер кыз. Минем көнемдә елмая җиһан. Мин яратырга дөньяга туган. Һәрбер сулышым бәхетле минем. Җирне ямьләргә дөньяга килдем. Минем көнемдә елмая җиһан. Мин яратырга дөньяга туган. Һәрбер сулышым бәхетле минем. Җирне ямьләргә дөньяга килдем. Хисләрем шипшен, елым көләмен. Яшьлегем татлы, тәмен беләмен. Туган көнемдә бәйрәм сәламе. Бәхетле елсын язмыш каләме. Минем көнемдә елмая җиһан. Мин яратырга дөньяга туган. Һәрбер сулышым бәхетле минем. Җирне ямьләргә дөньяга килдем. Минем көнемдә елмая җиһан. Мин яратырга дөньяга туган. Һәрбер сулышым бәхетле минем. Җирне ямьләргә дөньяга килдем. Туган көнемдә бәйрәм сәламе. Бәхетле елсын язмыш каләме. Минем көнемдә елмая җиһан. Мин яратырга дөньяга туган. Һәрбер сулышым бәхетле минем. Җирне ямьләргә дөньяга килдем. Минем көнемдә елмая җиһан. Мин яратырга дөньяга туган. Һәрбер сулышым бәхетле минем. Җирне ямьләргә дөньяга килдем. Минем көнемдә елмая җиһан. Мин яратырга дөньяга туган. Һәрбер сулышым бәхетле минем. Җирне ямьләргә дөньяга килдем. Тумышы белән Октаныш якларында булган Лилия Муллыгалиева әлбәттә чәк-чәк пешерә белә. Ул хәтта берсендә туры эфирда үзенең язылучыларын Октаныш чәк-чәге пешерергә өйрәткән. Бу бик катлаулы процесс. Шикердәшә рәхәтләнеп бергәләп пешердек ди ул. Гомумән Лилия чәк-чәкнең берничә төрен атадым. Лениногорский чәк-чәге, Әлмәт чәк-чәге, аларда ул ире-ире була. Бездә исә бераз уртачарак ди ул. Ә менә Казан арты якларында аны ит тарткычтан чыгарып пешерәләр ди ул. Лилия Муллыгалиеваның җырына күчик әле дуслар. Гөрләвекле булачак хәзер үк кайнар хитта. Гөрләвекләргә карыйм да, балачак төшә искә. Кәгазь кыймам кар суында, акты китте гел истә. Без үскәндә елгаларда, акты ярыннан ташып, күзәтүе рәхәт иде. Елга ярына басып, кар суларын ташыйды. Асып киен тәшиләк, хәзер инде шишмәдән дә. Су ташучы бик сирәк, кар суларын ташыйды. Асып киен тәшиләк, хәзер инде шишмәдән дә. Су ташучы бик сирәк. Кеше су булса да, егермәдәгиләргә буш
Шаттықта кирек қалды сағынып сөйлерге әнилерде білмейді ойдан ишлеп еруне рахат иді туысқанаттан тәқиялар ұруы қазір иді біздің кебек ойнамай бала шаға қарсуы да шаулап түгел әлі неге тынаға қазір иді біздің кебек ойнамай бала шаға қарсуы да шаулап түгел әлі неге тынаға суға кірме барма ярға юшленме суға біз сулар еріп ойнап өскен балалар бет юқса біз яр бойында бала көрсек көре тұра шешебіз өзгердік шуны өзгердік артқан сайын яшібіз ясулышы бар жиғанда елмайып қияш келіп бала шаққа қайтып келдім гірлеуклеріне көріп ясулышы бар жиғанда елмайып қияш келіп бала шаққа қайтып келдім гірлеуклеріне көріп бала шаққа қайтып келдім гірлеуклеріне көріп эх бала шақ Biz bugün қойнар жырлар тыңлайбыз һәм тәмле шәкшәк турында сөйләшәбез. 200 килограммдагы шәкшәк 2012 елда Уфада бал ярминкәсендә пешерелгән булган. Шундый ук авырлыктагы шәкшәк Томскида 2014 елда Россия Сабан туенда пешерелгән. Гүзәлем исә мондый пропорцияләрдә ризык әзерләмәсә дә, ризык әзерләргә бик ярата икән. Ләкин менә чәй өчен махсус әлләни пешергәнем юк, кибеттән сатып алабыз дип әйтеп куйды ул. Инде башка мин әйткән гаиләләрдәге кебек үк бу гаиләдә дә күбрәк баллыны ират ярата. Кичке аштан соң әгәр дә чәй белән берәр тәмле конфет ашап куймаса, Салават Миңнехановның күңеле булмый икән. Инде хәзер үк дуслар, без Гүзәлем башкаруындагы Бас әле исемле җырны тыңламасак, безнең дә күңел булмас шикелле. Bu sandıkını bir kaçan aşağı görme. Niye? Açsan bitti baş kızım bitti. Bitti baş. Abi ne oldu bu? Oğlunun laganeti koptu bit. Abi ya şu takı lanet. Tatarca İran'ı gerek. Yalana yak. Şu tutmun da benim o ya. Dertlikilerge iyerip eydene bir basalle. Hey hey hey. Bu şartlıklı minutlarının sungusu bulmasalle. Hey hey hey. Basalle basalle teper basalle. Mahtur basuların ölen kunellerle aşale. Basalle basalle.
kılasın. Biyip. Benim bit oyaklarım biyi bilmeyi. Көңілің біле бие бар. Yaşçağım varsan beni özüm biyemezim. Aklı sıksa külmegimde kiyermen digen idi. Hey, hey, hey. Müsip buyga jidu bilen kiyermen digen idi. Hey, hey, hey. Basalle, basalle, tüper tüper basalle. Matur basılarım bilen künellerni aşalı. Basalle, basalle, kara eli atla. Oyaklarım iriksizden sinyalına tartılar. Tüm bıyıklı kul boyunda sandıgaçlı tanlar var. Hey, hey, hey. Seni görmegen kaygıdan öyle yazgan tanlar var. Hey, hey, hey. Basalle, basalle, tüper tüper basalle. Matur basılarım öyle künellerni aşalı. Basalle, basalle, kara eli atla. Oyaklarım iriksizden sinyalına tartılar. Bazarlarga barayım iken, hürmeler alayım iken. Hey, hey, hey. Sen ağına yarım iken, yalnızım kalayım iken. Hey, hey, hey. Basalle, basalle, tüper tüper basalle. Matur basılarım bilen künellerni aşalı. Basalle, basalle, kara eli atla. Oyaklarım iriksizden sinyalına tartılar. Basalle, basalle, tüper tüper basalle. Matur basılarım bilen künellerni aşalı. Basalle, basalle, kara eli atla. Oyaklarım iriksizden sinyalına tartılar. Кайнар хит тапшыруы дәвам итә, дуслар, ләкин инде бераз гына вакыт калып бара, шуңа күрә әйдәгез җәтрәк, әгәр дә теге яки бу җырны беренче итәргә телисезгән, күп иттереп тавышлар юлларга әлегә вакыт бар, шулай булгач, әйдәгез, дуслар, активрак дип әйтеп куйм әле. Алга таба дәвам итик. Тагын бер катнашучыбыз Зинира һәм Ризат Рамазановлар гаиләсендә тәмле тамак кем дип уйлыйсыз? Әлбәттә инде Ризат. Зинира гомумән дә баллы ризыклар ашамый икән. Ләкин эшпошмак, бәлешләрне ул искиткеч итеп тәмле итеп пешерә икән. Әлбәттә барысы да Ризат өчен. Инде еш кына гастрольләрдә йөрүче әлеге дуэт нинди генә чәкчәкләр куып карамаган икән. Шулай да дуслар, инде кайда тәмлерәк соң дип сораган идек, анысын әйтә алмыйлар, чөнки һәр якта үзенең тәмлесе, тәмле чәкчәге бар. Дуслар, инде бу минутларда әйдәгез әле шушы шәп җырга күчкәнче, серләремне сиңа сөйләр идем исемле җырга күчкәнче, таблицага күз салып алыйк. Кемнәр ничегрәк урнашкан икән? Димәк, беренче урында әлегә Илмира Нәгыймова бара, 1692 тавыш. Икенче урында безнең Лилия Гыймаддинова, димәк, аларның араларында 400 тавыш. Ләкин, дуслар, әле вакыт бар. Әле бер җыр дәвамында сез тавышлар юллый аласыз, һәм инде башка катнашучыларыбыз да беренче рәткә менә ала, әле вакыт бар әйтүемчә. Телефоннарны язып алдыгыз, күзләрегездән күрәм. Әйдәгез, җырга күчик.
açar idim. Kirpiklerin arasına yat gözle başar idim. Sırlarımını silerim ağlarına. Beni tügelik güzellerine aşık dilim ağlarına. Sırlarımını silerim ağlarına. Beni tügelik güzellerine aşık dilim ağlarına. Soluşun erip, benim utlu kışağıma da gidersin sen de erip. Bu beriydim seni canım, şaşı tatlı süyüden. Bəxtli yolma yolların, gitmesin de yüzünden. Sırlarımını seylerim ağlarına. Bir ni tügelik güzellerine aşık dilim ağlarına. Sırlarımını silerim ağlarına. Bir ni tügelik güzellerine aşık dilim ağlarına. Şaklı, menge unutulmazlık itip, biz birge bulan şakını. Sırlarımını silerim ağlarına. Bir ni tügelik güzellerine aşık dilim ağlarına. Sırlarımını silerim ağlarına. Bir ni tügelik güzellerine aşık dilim ağlarına. Bir ni tügelik güzellerine aşık dilim ağlarına. Кайнар хитнең 10 җырын да бергәләшеп карап чыктык. Шушы урында без тавыш бирүне туктатабыз. Һәм нәтиҗәләр реклама чаралышыннан соң булыр. Ирак китмәгез. Кайнар хит, Болгар радиосында. Кайнар хит, Болгар радиосында. Шулай итеп, дуслар, октябрь айының 3-нче атнасы инде ахырына якынлаша. Һәм әлегә атнаның җиңүчесе таблицага күз салабыз һәм күрәбез. Эльмира Нәгыймова "Яндырма йөрәгемне" исемле җыр. Ихлас күңелдән тәбрик итәбез. Кадерле дуслар, исегезгә төшерәбез. Болгар радиосы 8-нче милли музыкаль премиясе якынлаша. Ә безнең кайнар хит аңа турыдан-туры бәйле. Чөнки премияның 12 номинанты нәкъ менә кайнар хит җиңүчеләре. Димәк, әлеге номинантларны һәм җиңүчеләрне нәкъ менә сез билгелисез һәм сайлап аласыз. Әлеге зур, матур, грандиоз вакыйганы барыбыз да бик көтәбез. Яшь чикләве 6+. Инде бүгенгә сезнең белән саубулашыр минутлар килеп җитте. Бүген искиткеч тәмле, ризыклы, кайнар җырлы тапшыруыбыз булды. Һәм без дә сезгә ахырдан тормышларыгыз чәкчәк кебек татлы булсын дигән теләктә калабыз. Сезнең белән мин Ләйсән Гарифуллина булдым. Кайнар хит тапшыруның иҗат төркеме сезгә матур еллар һәм күтәренке кәеф теләп кала. Җырмыңнан аерылмагыз, дуслар. Бушлай тавыш бирү системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Кайнар хит